Эй, гомерләр, гомерләр, шулай бик тиз үтә икән ул. Исәнме, улым? Менә тагы да синең янга килдем. Салкын түгелме, улым? Менә мин сиңа оекбаш бәйләп алып килдем. Өшемәсен аякларың, улым. Юк, әнкәй, салкынның ни икәнен мин белмим. Миңа беркайда да салкын булганы юк. Нигә үзеңне сакламадың, улым? Синең әйткән сүзләреңне һаман да минем истә. Хәтерлисеңме, улым? Син әйткән идең, әнкәй, Берлинны гына алабыз да, аннары өчебез өч яктан кайтып керербез. Син, әнкәй, өчебезнең арасында кунактан кунакка гына йөрерсең дигән идең бит, улым. Әйткән сүзләрем һәрвакыт йөрәк түрендә, әнкәем. Әмма башкача мөмкин булмады, әнкәй. Өч баламны очар кош итеп мин очырдым иркен далага. Әйтегезче, зинһар, үз итеп. Сагыш белән тулган анага. Кайда йөри минем улларым? Ана күңеле тели белергә. Кайда илтә бу язмыш юллары? Җиңүгәме, әллә үлүгә? Өч баламны очар кош итеп, мин очырдым шомлы далага. Әйтегезче, зинһар, үз итеп, кайгыдан көлгән анага. Кайтмадылар шул улларым, минем алтыннарым. Эй, балакаем, син мине тиздән танымагансыңдыр да инде. Бәлки хәзер минем чәчләрем дә агарып бетте. Тазалыкларым да какшап тора. Таныдым, әллә кайлардан таныдым, әнкәй, күз нурым. Әгәр мөмкин булса, мин сине кочагыма алыр идем. Әмма минем кулларым үзем дә тимердән. Димәк, мәңгелек, әнкәем. Йөрәк түрендә 9 ай буе йөртеп, күкрәк сөтемне имезеп үстергән баламны бик авыр шул, бик авыр, улым. Шулайдыр, әнкәй. Ләкин син сөен, без бит Ватан өчен, шушы тыныч көннәр өчен һәлак булдык. Кол булып яшәсәң, бу дөньяның ни рәхәте булыр иде? Ил шатлыгы белән төзелде йөрәгемнең авыр ярасы. Ил түрендә, гөлләр эчендә өч батырның туган анасы.